Гармунчы дус каналы бүген Гафури районының Сәет Баба авылына килеп җитеп килә. Барып килергә булды. Гармунчы дус белән, Аю дус белән. Анда Ишмурзин Закир агай тора. Ларга барабыз. Ул электән үк беләдер, тальянда уйный торган иде. Бик яхшы кеше ул, кеше. Электән үк беләм, бер 20 ел элек артык беләм мин аны. Хәзер барып Закир агайдан Гармунчы дус каналына уйнатып карыйбыз. Өйдә булса, уйнаса, исән булса. Сәет баба авылы. Сәет баба авылы. Менә без Сәет авылында. Нигә килгәнне хәзер әйтәм. Монда тора Закир агай дигән кеше. Ул менә электән беләм инде ул. Бик уңган кеше ул. Тальянда уйнайым дигән дидер ул. Мин аны бик яхшы кеше ул, миңа помогать та җибәрде ул. Яшь чакларда өйрәтеп тә, менә хәзер сорайбыз өйдә микән? Ул карт кына инде ул хәзер. Менә яса ярай. Менә хәзер Закир агайларга керәбез. Шәмесе, Закир агай монда торамы? Авыл, Закир агай монда тора. Сез мине танымайсыздыр инде ул. Мин бер Һәр онытылып та киткән инде. Танымайсыз сез мине. Может, төстә таныйсыздыр. Әзерәкән төсмерләйм моны. Нигә? Мин Бурла авылыннан Фәрит балам Аминев. Син миңа бер вакыт бер 10-20 ел сез дип әйтәйме, син дип әйтәйме? Яхшы итеп помогать итеп тә җибәргән идегез. Шуннан шул вакытта мин сине гармунда да уйнап күрсәткән идегез. Шул искә килеп төште дә, әйтәм, Закир агага барып киләйм әле, по пути менә кереп чыгайм әле дип. Әле гармуныңны ташламадыңмы? Нинди гармуннарда уйнай? Тальянда дамы, кайсы? Тальянда, Саранскийда, Хрумкала. Уйнап күрсәтәсеңме, Закир ага? Әйдә. Әйдә әле чыгып уйнап күрсәтәгез. Әйдәгез әле. О, монда мына. Гармуннар кул астында тора, значит, уйнай. Кул астында гына ул. Әзерәк башына утырганда гармун уйнай бирһәң, рухлар күтәрелеп китә, күңелләр күтәрелеп китә. Хәзер Шул бер анаң яшьле гомер бер сөйгән яр иде. Бер анаң яшьле гомер бер сөйгән яр иде. Ой, молодец, нишлисең, Закир ага. Закир ага, менә дә бер түбәтәй тора. Давай шул түбәтәеңне дә киеп бар әле. Булса, нирәк булсын. Син яшь кешесең. Менә үзең шуны. Бисмилла. Алай матуррак була. Закир ага, менә мин сине Сәет баба улы зур авыл бит инде, ул бит. Нигә килдем беләсең? Мин яшь чакта, бер 20 ел элек, син миңа нык итеп помогать итеп җибәргән идең. Анда бит инде товар бирәләр, әйбер бирәләр. Миңа иген бирделәр. Шуннан соң аны алабыз дип обещать иттеләр. Аны бер КАМАЗ бирделәр дә, аны барган алмадылар да куйдылар. Мин нишләргә белмәйм. Шунда мин синең телефоның бар, ничектер сөйләшкән идең. Энем, алып кил, берәй нәмәсен эшләрбез, дидең. Шунда син минең өйрәттең, капчыклар үзең биреп, капчыкларга тутыртып, яртысын үзең алып калдың. Әйбәт. Яртысын өеңә алып кайт та, шушыны берәй җиргә өйдә тор дисең, азак алып бетәләр аны дип өйрәттең. Менә шуңа мин сиңа рәхмәтемне әйтергә килдем. Шул вакытта помогать, и шунда мин синең Шушы өегездә булдым мин сез чәй эчереп, төнлә тиктем ни тутырып, кайтарып җибәрдең син миңа. Ул ялланган КАМАЗ өе. Шуңа рәхмәтемне дә әйтәсем килә икенчедән. И шунда белдем син тальяныңны, гармуннарыңда уйнаганны. Менә хәзер Гармунчы дус каналында ниткәндә, мен әйтәм, Закир агага барып, обязательно төшереп киләйем әле дип уйладым. Шуңа менә килгән нинең причинасын белдең. Әйдә бер көеңне тагы Закир агай. Матур уйнайсың, молодец. Яратам инде тальян гармунты. Моңлы. Закир ага, әйдә берәй көйләр уйнайын төштер инде син безгә. Әйдә, тагы бер уйнап үстерим әле. Гармунчы дусталары Ханнанов Закир агайларда, Вәлиулла авылында, Сәет баба авылында кунакта. Ай, молодец! Ат, рәхмәт. Ай, молодец, көй уйнадың, моңарсы тагы берәй көй уйнаганчы бер сорау сорыйм әле. Ханнан, Ханнан агай дип гафу ит инде. Ханнан агай синең энекәшең ие бит. Әйе. Закир агай. Син менә беренче үзеңнең гармун, тальянмы тоткан вакытың ничек уйнарга өйрәнең, исләйсеңме? Әйтеп Беренче гармунты үземнең туганнар, ата-әсәләр уларның бай ине, ул вакытта ата-әсәләр колхозда мизерный гына эш хакы түлиләр инде торды дигән вакытта. Уларның гармуны алып биргәннәр ине, ата аның магазинда эшләгәч, бай инеләр инде. Шуларда өйрәндем. Күршеләрдә. Туганнарда инде. Туганнарда ни там мунсала уйнап, ну, тетти өйрәндем инде. Үзем Ул тальян нинди гармун? Харумка ине. Харумка ие. Шуннан дөнья уже укып, чыгып, эшләп, беренче зарплата кеше теге подароклар ала бит инде. Ата сәнә или үзенә костюм ала бит инде. Мин беренче Харумка Белорус Гармуны. Гармуны алдым менә. Был тоже үзенә күрә. Вот. Уникаль какой-то. Шул гармунда уйнап, шуннан агаем Саратский гармун алып биргән инде, Саратский әле монда. Күрмә, улым алып кайткан. Саратскийда тиз генә өйрәндем. Шуннан ну, нинди музыка коралы тотсам да уйный алдым инде. Вот, рәхмәт. Әйе. Әйдә шул бер ниеңне уйнап җибәр әле. Берәй көй беләсеңме? Исемен беләсеңме? Гүзәлем дигән йырды яратып башкарам мин. Әйдәгез әле. Ай, гүзәлем, камышлы күл, безнең һавага барган юл. Арала каным карлыгасы, ике Рәхмәт, бик. Закир агай, менә бер бута тальян бит инде ул. Бакалы дип әйтәләрме? Менә ансын да уйный беләсең, уйнап күрсәт әле. Уйнап карыйк аны. Монысы әйбәтрәкме, кайсысы әйбәтрәк? Ике әле әйбәт ул. Ну, ремонтлаттырырга кирәк менә. Ремонтлаттырырга алып бара алмыйм менә. Моның Бу саратовский бит, бит. Юк. Тальян, тальян да. Ат, рәхмәт, матур көйләр уйнайсың. Моның тавыш матуррак, әйбәт. Ну, әйе, юнәтләп алырга кирәк дисең. Закир агай, мондый простой гармунда уйнаганың бармы синең? Бар хромкаларда уйный торган. Ха, уйнап күрсәтелмәсең шуңарда да. Син тальянканы гына яратасың шикелле ул. Или боларында да уйнайсың. Ә менә бит утыра кашып. Менә да утырта, менә да, менә да. Анда яктылык нитә. Шунда ук берәй ниеңне әйтеп җибәрә. Менә сиңа үз гомерендә ничә яшь сиңа, Закир агай? Миңа 78 яшь. 78 яшь. Үз гомерендә күп гармунда уйнагансың бит инде, мәҗлесләрдә булгансыңдыр. Гармун сиңа ның үзеңә файдасын күрдеңме син? Нинди китерә сиңа? Менә илһамлык, менә менә шуның турында әйтеп җибәр әле. Гармун бит инде гармун, менә Гармун моңнарын тыңлау, үзең уйнау, шундай вакытлар була менә. Шатлык та, көенеч тә вакытлар була. Шул вакытта гармун уйнап уйнай бирәң, какой-то йөрәгеңә җиңел булып кала, күңел күтәрелеп китә, яшәгеләр килә, эшләгеләр килә, яңа фикерләр туып китә. Гармун уйнау күрә кешене илһамландыра, рухландыра торган корал. Юкка инде элек-электән йырлап бушка ла барганнар, эшкә лә гармун гармун тотып биеп тә алганнар, күңел ачып инде. Ул тормышта кешене дәрт уятып, рухландырып җибәрә торган бер корал инде ул. Әйдә, гармун өчен, әйдә берәй киеңне. Ат, молодец! Авыр уйналашы. Закир агай, Закир агай, менә безнең илдә бит хәрби операция бара, шунда безнең күп балалар, агайлар, энеләр катнаша бит инде, Сәет баба авылыннан да күпләрдер. Шуларга теләк теләп, теләгеңне теләп, берәй йыр йырлап китәлмәссең микән? Изге теләкләр теләп, исән-сау йөреп кайтсыннар дип, сүзеңне әйтеп. Ну, Бик авыр инде һугыш дигән галәмәт нәмә. Уның кәрәкмәгән һугыш. Но шулай да илеңдә яклап, шундай һугышта катнашып, кәүте без әйтик, олы кешеләр вот йөрәге белән переживать итеп, кулдан килгәнчә ярдәм итеп, материальный үзебезнең менә авылдан Сисәвиттән 18 егет анда сугыша инде. Улар өчен кайгырып, тизрәк сугыш бетсен дип теләкләр теләп утыра инде. Но мин әле уларга арнабрак бик борын башкорт халкының йыры Сыңрау торна дигән йырды Йырлап ишеттергем килә. Сыңарай, сыңарай, осып килде. Сыңарау торнакай. Уралыңдан сәлам тине саңра торнакай. Уралкаем, Уралкаем, минең туган Уралым. Уралкаем, Уралкаем, минең туган Уралым. Иҫән һау ти, Урал тау ти, сыңрау тырнакай. Иҫән һау ти, Урал тау ти, сыңрау тырнакай. Юк хәтәй, юк хәтәй, сыңрау тырнакай. Илдә ират, салават әй, Сыңрау торнакай. Уралкаем, Уралкаем, минең туган Уралым. Уралкаем, Уралкаем, минең туган Уралым. Иҫән һау ти, Урал тау ти, сыңрау тырнакай. Ат рәхмәт. Аларга теләк булып барсын. Шулай. Закир агай, әйдә бөтен гармончыларга теләк теләп, гармунын ташламай бер ике көй, берәй көеңне уйнап җибәр әле. Әйдә бик ихлас уйнайым. Бара торгач бер улытым бейек тау итәгенә. Бара торгач бер улытым бейек тау итәгенә. Бете түгел кашытыр хәленә кайтырга туган якка. Бете түгел кашытыр хәленә кайтырга туган якка. Еланында ике тирәк берһен кисергә кәрәк. Авуенда ике тирәк берһен кисергә кәрәк. Берһен кисһәң берһе кала, яңгыр нишләмәк кәрәк. Берһен кисһәң берһе кала, яңгыр нишләмәк кәрәк. Карагайлы кара урман касан үтәргә Карагайлы кара урман касан үтәргә Каршысына кул бирешеп, касан күрешерде. Каршысына кул бирешеп, касан күрешерде. Ой, молодец! Гармунчы дус каналының бүгенге гармунчы дусты Сәет баба авылы Закир агай Ишмурзин. 78 генә яшь. Гармунчы дус каналы. Рәхмәт сиңа зур итеп, Закир агай. Менә тальяннарыңны ташламагансың. Гармунда да уйнайсың. Күңелең яшь. Күңелең бик яшь. Молодец, зур рәхмәт сиңа. Гармунчы дус каналы. Рәхмәт. Исән булыйк. Гармуннар тынмаһын ул. Рәхмәт хан Закир агай.